Башкортстанның төньягында ла баксалар үсәмигән ул. Нишләп үсмәһен? Ул бит һиңа Арктика түгел. Аскындаламы? Аскындала. Нишләп аскында уңган баксасылар юк дип уйлайһыңмы әллә? Һуң онда бит әүдем температуралар суммаһы 2000-дән кем дигән. Шунан ни шул? Емеш агастары үстерү өчен климат шартлары бик үк кулай түгел. Бакса үстерү өчен уңай климат шартлары гына түгел. Калын елкә кирәк. Ничек инде калын елкә? Ягъни, мәсәлән, юан беләк һәм кайнар йөрәк. Аңламайым мин һине, Албикә. Аңламаһаң, әйдә, юлда аңлатырмын. Киттек. Барып кайтайык. Yetmiş sort алмағас, 20 сорт груша, 10 сорт сие, 5 сорт қарағат. Әлі бұталып өттім енді. Қысқаға Альбина менен Илшат Фатиховтар шун сама сорт емеш ағастары һәм қуақтары өстіре екен. Асқын районы үдәге Асқын ауылына келгес, олардың бақсаһын урап үтә алмадық. Үзләремнән танышайық. Исәнмесез? Барамы, гүрләйме? Без һеҙгә яяп килдек. Исәнмесез, Илшат Фатович, әйбет. Илшат Фатович. Альбина Борисовна, әйдәгез күрһәтегез байлыгығыҙҙы. Әйдәгез, рәхим итегез. Был тиклем зур баҡсаны ҡарар өсөн һеҙ моғайын бер ерҙә лә эшләмәйһегеҙҙер, әйбет? Эшләйбез былай. Ҡайҙа эшләйһегеҙ? Альбина Борисовна мәктәптә эшләй, уҡытыусы булып. Уҡыта нимәнән? Биология уҡытыусы. Биология, без администрацияда главный Администрация специалист. хакимиәттә эшләйһегеҙ. Ай. Әллә күлегеҙ дә бар инде? Күлебез бар. Балыҡтары ҡайҙа? Балыҡлары морозильникка кертеп. Ысынлап балыҡ үрсетәһегеҙ, юҡмы? Балыҡ үрсетмәйбез. Бу күлне без су йылытыр өсөн. Был тиклем бай баҡса һеҙгә ата-сәйҙән мирас булып күстеме, әллә үҙегеҙ буш урында ултырттығыҙмы башлап? Бу урын элек зур басыу иде. Ашыҡ басыуҙа йорт төҙөй башладык. 1998 йылына йортны бетереп сыҡтык. Шунан жайлап ҡына баҡша ултырта башладык. Иң беренсе 3 шиәдән башлаған идек. Аннан инде урман ағачлары, балан, миләш ултыртып сыҡтык. Сартовой алмалар, ҡарлағаннар һәм башҡа төрлө ағачлар ултырта башладык инде. Илшат, бына үҙегеҙ дә урман яратҡас, ағастар үҫтерергә, баҡса үҫтерергә яратҡас, моғайын кәләште биология уҡытыусыһы булһын тип һайлағанһығыҙҙыр, әйме? Ул хужалығы институты уҡыған ваҡытта студентлар экология белән заниматься итә башладык. Башкортский государственный университетта Студенттар килә бит инде. студентлар килә. Һәм шунда һеҙ Һәм осраштығыҙмы? шунда осраштык. Бына бит уртаҡ ҡыҙыҡһыныу һеҙҙе берләштерҙе лә ҡуйҙы бит. Шулай итә. Беҙҙе урман берләштерҙе дип әйтсәк тә була инде. Урман таныштырҙы, урман ҡауыштырҙы. Баҡшабыҙ бик зур. Баҡшабыҙҙа алма ағачлар, сливалар, грушалар, йәш ағачлар бигерәк тә күп. 1000-дән арта инде. 1000-дән арта. 1000-дән аша, 1000-дән артып китә. Илшат, бына ошо тиклем сорттарҙы ҡайҙарҙан алаһығыҙ? Һеҙ бит инде аграр белем алған кеше, ниндәйҙер элекке бәйләнештәр ҡалғандыр моғайын, әйбит? Төрлө урындан алабыз сәрінсаларны, черенокларны яздырып алабыз, почтадан яздырып алабыз, Мәскәүдән, Мәскәүгә тиклем барып Челябинскидән, сельхоз академия, Тимирязевская сельхоз академиядан череноклар яздырып алдык, селекционерлар белән таныштык, алдырдык. Берничә тапҡыр базардан алып ҡарадык без ағачларны. Базардан алған ағачларның берсенең дә сорты туры килмәде. Һәм алма дип сатҡан саженцалар груша булып сыҡты. Алар 1-2 йылда үсмәде, ҡородылар. Шул питомниклардан алырға кирәк икәнне аңладык инде. Иң беренсе ҡуйған таләп ул суыҡҡа шыдан булыуы һәм ҡышҡа шыдан булыуы Асҡында һыуыҡ бит инде, әйбит? Асҡында суыҡ. Безнең среднегодовой температуралар күпкә түбән. Шуңа күрә ағачлар үстерү Ана бер ярҙамсы килә. Улығыҙ Айдар шикелле. Әйе, зур ярҙамсыларыбыҙҙың берсе инде. Алардан башҡа баҡшаларны үстереп ҡарап булмас иде. Беҙ Асҡын районы үҙәге Асҡын ауылында. Сәскә урамы 18-нсе һанлы йортта йәшәгән Салауат Әхмәт улы Ғәлиәхмәтов картуфтың гына 12 төрлө сортын үстерә икән һәм бер төрлө ысул менән генә түгел, 3 төрлө ысул менән үстерә. Ни тиһәң дә, ул бит ауыл хужалығы инженер-механигы. Һәм баҡса эштәрендә уға тормош иптәше, стажлы, абруйлы уҡытыусы Зөлфиә Бәҙретдин ҡыҙы ярҙам итә. Кем кемгә ярҙам итәлер? Ҡарайыҡ. Эх, матурлығы, баҡсаның шәплеге. Салауат ағай, һаумыһығыҙ, һеҙме? Исәнмесез, Һеҙме, Салауат ағай?
Мин. Нишәп мине буш күнәк менән каршы алаһығыҙ? Не, Әллә беҙҙе көтмәнегеҙме? хәзер торабыз аны. Нимә эшләп йөрөйһөгөҙ? Бал тотаһығыҙмы әллә? Балык тотмайым, су сибәмен помидорга. Заодно брутны чистартамын. Балыҡлы һыу шифалымы әллә помидорҙарға? Менә дигән. Помидорҙарығыҙ ҡайҙа үтә? Менә, пожалуйста. О, Рәхәт. теплицаны әллә үҙегеҙ эшләгәнһегеҙ, Салауат ағай? Иске рамалар. Евро артына куйдым да. Рамнарından. Бигерәк шәп булган бит был. Үгеҙ йөрәге тигән помидормы бу? Урыста бышы сердце было. Үгеҙ йөрәге. Менә һеҙҙең помидорҙар фитофтороз тигән ауырыу менән ауырыймы ул, юҡмы? Солкын жай, яңғырлы жай, дымлы жай булса, конечно, чирләйенде. Обработка ясайбыз. Нимә менән? Фитоспорин. Фитоспорин? Үзебезнең башҡорт фитоспорин. Шул һеҙҙе ҡотҡара. 10-15 көнгә бер тапҡыр обработка ясайсың, ул биологический препарат, кешегә зыяны юҡ. Берегной, Менә, тире. органика И фитоспорин. Менә булары инде емеш биреп ултырған Җимеш алмағастар. биргән агачлар Менә булары беренче утыртканда. үсентеләр. Булар инде прививка эшләнгәнме? Менә булар орлык чәчеп, орлыктан үстерелгән агачлар гына. Аларга Орлыктан үҙегеҙ сәсәһегеҙме шулай? Үзебез чәчәбез. Теплицала үстерәгеҙ моны ҡайҙа? Бу орлыкларны бик озак әзерләнә. Аларны стратификация үткәрәбез. Нимә була ул? Кыш көне стратификация үткәрү ул орлыкларны кыш көне определенный температурада, песокта определенный дымлылыкта тоту була. Күпме тоторға? 3, 4, 5 ай. Яҙғыһын ултыртып, менә шулай итеп үстердегеҙ, әйбет. Әйе. Ниндәй яшькә еткәс, үсентеләр, уларға прививка эшләргә мөмкин. Без 2 яшьлекләргә эшләйбез. 2 яшьлекләргә Без 2 эшләйһегеҙ. яшьлекләргә эшләйбез, әйе. Җәй көне эшләгәндә анда инде бүре белән, Бүре менән, әйе. яз көне эшләгәндә инде шыбыкча. Сыбыҡса менән була бит инде, әйбет. Бүре менән быға тиклем эшләгәнегеҙ бар инеме? Эшләгәнебез бар. Бүре белән эшләгән агачларыбыз бик уңышлы үсте. Алар бик әйбәт приживаться итәләр, әйбәт үсәләр. Инде менә шул беренче эшләгән агачларыбыз чәчкә атып, быел Алла берсә җимеш бирәләр. Безнең туганнарыбыз, танышларыбыз күп. Алар өчен күп кенә агачлар үстердек. Минем үземнең укучыларым да быел алма агачларını алып, үзләренең бакчаларында үстерергә утыртып чыктылар һәр кайсысы. Ягъни бөтен асҡынды һеҙ тәэмин итәһегеҙ инде. Сөнки бында питомник юҡ, бер ниндәй ҙә. Тәэмин итергә тырышабыз. Кемнәр безне белә, бездән килеп алалар. Әле берәү ҙә зарланғаны юҡ. Берәү дә зарланғаны юк әле. Менә шул 70 сорттан ҡайһыныһы уңайлы асҡын ере өсөн? Ниндәй алмағастар үҫтерергә кәңәш итәһегеҙ? Безнең менә Асҡын гына түгел, менә ошо төньяҡтағы райондар өсөн. Сортлар бик күп булса да, кышка чыдамнары Бельфлер башкирский, башкирский красавец. Менә үзебездә районированный, районлаштырылган сортлар алар. Шуннан соң инде Уральское наливное, әйбәт үсә бездә, Антоновка обыкновенная, Боровинканы утырттык, суыкка чыдамлылыгы түбәнрәк дип әйтелгән булса да, менә әле безнең асканда, безнең бакчада бик әйбәт ул җимеш бирә. Июльская черненка бик әйбәт җимеш бирә, монда суыклар булса да, әле яңа үстергәннәрдән Исетская поздняя, Уральская розовая әйбәт җимеш бирә. Июнь аҙағы июль айҙарында нимә эшләп була? Алмағастарға ла утырттыҡ та оноттоҡ түгел бит, уларға ла тәрбиә кәрәк, әйбет. Шулай тәрбиәсез бер нәрсәне дә үстереп булмый. Иң беренче инде июнь айында алмагачларга ашлама кертергә кирәк. Утырткан җирләрен йомшартырга, Утап торырга кәрәк. Утап торырга кирәк. Менә безнең әле алда шушы эшләребез тора. Янган, ширегән тирес бик әйбәт баладасың. Аны һәр вакыт җиткереп булмый. Безнең җирләр монда бик балшыклы дип әйтергә тырышам инде. Уңдырышлы соя күп түгел. Компостланган үләннәрне барысын да без шушы алмагачларга кертергә тырышабыз. Бер әйбердә әрәм булмый. Минераль ашламалар кулланаһығыҙ? Минераль ашлама кулланырга туры килә, чөнки ансыз булмый. Минераль ашламалардан мочевина һәм нитромофосканы кулланабыз. Аны вакытында яңгыр яуганда гранулированный сибеп кертәбез, йомшартканда кертәбез. Менә шу июнь айында аны эшләйбез инде. Июньдә эшләйбез. Июль, август айларында аны уже эшләргә кирәк. Йылына нисә тапкыр ашларга кирәк алмагыз? Калийлы, фосфорлы удобренияларны уже менә июльдә, августта без аларны кертергә тырышабыз. Агач көле, анардан да яхшы әйбер инде. Азотлы ашламалар? Азотлы ашламалардан без инде үзебез сыйыр карагаштын, коровяк дип әйтәләр бит инде, үләннәрне җыеп, сыйыр тизәген җибетеп, су салып, әшетеп, шуны сибәргә тырышабыз. Ул бик яхшы ашлама була. Һеҙгә нимәгә ул 12 сорт картуф? Берсе бер йылны була, берсе бер йылны була. Ошонда үткәрәгез инде эксперимент тәҗрибәне. Экспериментта үткәрәбез, шуннан. Интересно бит. Берсе бер төрле тәм, икенчесендә икенче төрле тәм. Берсе лёшки, берсе ранний, берсе поздний. Ниндәй сорттар тәмлерәк?
Хөбитинде ханап караган. Менә ранний сорт романы. Романная. Невская бар. Невский, әйе. бар, тоже бик әйбәт сорт инде. Тәмле инде. Шуннан күрән ди бар Әйе. безнең сорт. Челябинскидан бу бисейтеп алабыз. Картофты әле парникта үстерәгез шулай итеп. Парник дип әйтеп булмайды. Менә бит парник. Парник инде. Аның өстен каплайсызмы? Өстен каплайбыз полностью. Касан сескәйнегез буны? Алтынсы майда туркай. Алтынсы майда. Алтынсы майда бит әле көньяктагы картоф сесмәйдер. Юк, не ул вакытта сугыйда. Аскын төньякта урнашкан район. Северный район. Инде төймәләнгән әйбәт, менә сескәгә төймәләнгән. Менә инде 10 көннән уже бәрәңге ашый башлабыз. 10 көндән. Әйе. Инде күмеп тә куйган әйбәт. Үлгән әйе. Әйе, бунһыла парник үзен сәйбәт. Монда парник монда уже семенной диләр инде. Булар менә бу бисейтеп ала, бәлки генә клуб ди. Әйе, окшага инде килә ел күбәйтеп Дальше сәсәгә. күбәйеп китә инде. Анда әле халамастан ала сәскәнегез инде картофты. Әйе, эксперимент Кара карап әле керәбез инде. Менә беренче тапкыр касан сәскәйнегез бу халамастында эксперимент үткәргәйнегез. Элек елны була инде. Әйе, окшап калды инде бит. Охшады ул елны коры ел иде, бәрәңге бик әйбәт үсте. 2 төптән 1 литр бәрәңге чыга. Бәрәңге үсә нашы саламның арасында гына. Ул җиргә күмелмәгән бу бәрәңге. Өстенә генә ердең өстенә. Җирнең үстенә салынган шулай. Ничә сантиметр халам менән каплайһыгыз? 25 сантиметр. Шул җитә. Шул җитә. Утарга кирәкме, күмергә кирәкме? Ничек күмәһегез? Утарга да кирәкмәй, күбергә дә кирәк. Халам капладың да оныттың. Әйе. Көз көненә искә төшерәгезме? Көзгә искә төшереп, Колорадо куңгыды ашаймы халам араһында? тикрар киләйин барабер обработка кирәк. Ягъни әгәр синоптиктар буна киләһе ел, куры ел була дисәләр, халам астына сәсергә кирәк картоф, бит? Скорее всего, әйе. Исмаһам ярты баксаны. Әйе, була. Ишат бунда сүгелдер үстерәгезме әллә? Бу нимә ул? Булары груша. Груша? Әйе. Бу ягы сүгелдер икән. Буяга сөгендер. Урлыктан сәсергәнме? Урлыктан сәселгән быел менә язгылыкка урлыкларын чәчкән иде. Помидорның урлыгын алыр өчен бит аны нык итеп өлгертәбез. Грушаны да шулаймы? Грушаны када шулай көзгүлеккә грушасы җитешкәс, аларны ала башлыйбыз. Урлыгын калдырабыз. Урлыгын калдырабыз. Урлыгын холодильникта башта тотып, Әйе. шуннан песокка бергә салып, Әйе. бер савытка и погыртма куябыз. Кышкылыкка шунда тора. Кумда хаклайгы диде. Әйе, кумда Кум саклайбыз. дымлы булырга тиешме? Дым азрак булырга тиеш. Әйе. Нык дымлы булса шытып сыгуы мөмкин бит. Нык дым булса, аннан серей башлай инде. Температурасы шул 0 тирәсе булырга 0 тиеш, тирәсе. 0 тирәсе. Шуннан шул кыш буе стратификация үткәннән соң, Стратификация дип атала инде бу процесс бит. стратификация үткәннән соң язгылыкка без аны алып чәчәбез инде. Һәм бу кырагай груша буламы? Әйе. Әллә сортлы груша буламы? Сортлы грушага ул 1-2 елдан соң гына була, без аны прививка эшләгәннән соң гына әле Ишат бу нисә еллык алмагас? бу алмагач 4-5 ел. 4-5 ел? Үткән сорты бик охшамады. Икенче сорт прививаторга булдык. Бунда менә ике сыбыксаны, икеһе лә бер сорт мәллә ике сортмы? Бу икесе дә бер төрле сорт. Ике сорт эшләп буламы? Ике сортта эшләп була. Беренче төрле сорт үсеп киткәннән соң соңдан да Ялгап була инде. ялгап була. Әйе. Менә бу сыбыксаларда хатып алдыгызмы, әллә үзе әзерләнегезме? Черенокта. Череноклар үзе безнеке. Көздән алырга була, яздан алырга була. Көздән алсаң әйбәтрәк була. Көздән алып саклап, погреб та или же карасында була бездә. Карасында саклап була? Карасында саклап була. Нинди айда эшләнегез буны? Май башында. Май башында. Технологияны хәзер без асып карый алмайбыз инде. Менә буның кайрыгы ошо итеп асыламы? Вращеп булгас бу уртага Уртага ярыла. уртага ярыла. Менә монда эзелә күренеп Эзе тора. күренеп тора. Әйе. Ошо итеп кыркып алына. Башта Уртага башта ярыла. кыркып алына да уртага ярыла. Һәм шул Шуннан ярыкка Шул кыстырып куела. ярыкка утак кыстырыла инде. Әйе. Ботакны нисектер услайһыгызмы? Калиным диләр менә. Әйе, калин. әйе. Шул ике ботакны как раз баягына и баягына ике яклап тегеннән. Нык итеп кысып урап куяһыгыз? Ниндидер әйберләр белән су үтмәсен, Әйе. Аурудар инмәһен? авырлар инмәсен, Әйе. изолента использовать итәргә була. Или менә Әйе. без пищевая пленка. Пищевая пленка, ябай адык-түлек пленкаһы. Әгәр дә булмаса изолента да Изолента применять итәргә була. була. Менә бу һарыһы. И өстән без аны садовый варны сөртеп куябыз Бу инде. балавыз микән һәм садовый бар. Бунда бит тагын бер теплицага бар, Салават агай. Бу кыяр менән бурыс теплица инде бит. Әйе. Ни өчен помидор белән бергә утыртмайһыгыз? Яртыһына помидор, яртыһына кыяр. Помидорга сухой воздух кирәк. Бергә утыртырга ярамай. Юк, кыярга наоборот влажный воздух. Помидорга влажный воздух булдıysa уже сирләй бит инде фитофтороз. Бая без әйткән фитофтороз. Инде кыярларыгыз кыярланганда бит һуң. Кыярланды инде күптән. Һез монда сыкмай карайһыгыздыр. Көннә бер инеп, ыйыкларын үзеп, Ничек өзәһегез? пасыкларын үзеп. Мыек кирәкмәйме юлга?
Быйык керек бе? Онна бер себелне мендирәм үскә катлы. Шуннан опускай итәмен дә аска. Буны нас итеп беткәс. Шуннан күмеп куям җир белән. Ул ягындан матур булып үсә. Ничә метрга тиклем үстерәгез? 2 метр итә, 3 метр, 4 метр төшерәм мин аны. Ослагыз ничә метр була? 8 метрме? 8 метр нимеге? Менә бунда менә 2 үсенте. Менә бунда кыяр. Безне кыяр, Бунда? безне уже бутак да полный Ботак. Ул ботакты үзәйемме? Шуны убирать. Бисмилла әйтергә кирәк. Бисмилла әйтергә. Банан кыяр үсәйин. Менә моннан сыгыдагы яган үсек менә. Моны туры үзәрә кирәк. Өстәгә кирәкме мине уралырга? Кирәкме? Мин шулай менә үзең генә урап барабын. Саат агай, бу кырау төшкән мәллә, өстән капланган шикелле, бу ниме ул? Аппак. Бу ситтек обрат против болезней. Аертылган һөт. Аертылган сөт булай инде. Кәзә һөтләр әле. Аертылган сөткә түгел, аертылган сөтне ишә Әсетепме? түгел. Творогын алып, творогтан калган су чипсиста. Попробуйте. Так, монда. Үз кулыгыз белән юып алыгыз. Ысын баксасылар булай әйтәләр. Аша инде әни. Монда химия юк, только органика. Аның есе. Бул аскын кыяры. Аскын кыяр. Кырмыскалар йөрим әле? Бар, обработка сылмаган әле. Кырмыскалар зыян килтерәме? Кыярга, помидорга? Ну, мин күргәнем генә зыян, но китерәтләр инде, потому что Улар теге бүтсә, алар теле белән заниматься битендә. шуны ташлыйлар бит. Әйе. Чөнки бүтсәнең согы менән токлана тиләр бит. Әйе. Улар белән ничек көрәшәгез? Төрлесе, брат, кызык су белән дә миннән обработка ясыйм. Кайнар һу. Кайнар су белән. Зала, известь. Алар күлдән дә куркалармы? Известь. Тоже куркалар. Улай икән. Альбина, ниндәйдер тәҗрибәләр үткәргәнегез бармы? Иң зур тәҗрибәбез грушаларны миләштә үстерү дип саныйбыз без. Миләш агачында. Әйе. Эсе булмаймы ни груша? Менә әче булмый икән шул. Менә ошымы? Менә шушы ике төрле агач дип әйтәк инде. Карагыз инде. Менә миләшнең сабагы, кәүсәсе, миләш кәүсәсенә инде без ялгадык грушаның чыбыкчаларын. Менә күренеп тора ул. Шул урынна күренеп тора. Менә аның бу миләш? төсе дә икенче. Менә моныһы груша. Груша. Менә шул чыбыкчаларны без 2013 елны башладык бу тәҗрибәбезне. Төрле биеклектә без ялгап карарга тырыштык. Астарак ялгарга микән, өстәрәк ялгарга микән, әле китапларны укыганнан соң, интернетта информацияны караганнан соң уйладык инде менә шушы 160, 150, 170 сантиметр биеклектә ялгарга кирәк. Җирдән өстәрәк булганда кыш көнне һаваның температурасы кар өстенә өстәрәк булганда югарырак була. Кар өстенә караганда. Шуңа күрә өстәрәк булган агачлар алар әзрәк туңа. Шуннан инде су якын булган урыннарда миләштә грушаны үстерү бик уңайлы диләр. Чөнки миләшнең тамыры өстә. Шуннан соң инде миләшнең суыкка чыдамлылыгы югары. Бу яңлыш кына груш араһында миләш үсеп сыкмаймы ул? Емешләнмәйме? Үзенең калган сабакларында миләш һәр вакыт үзенең йоклаган бөреләреннән уянып, ботаклар җибәрергә тырыша. Һәм менә ошында миләштә үсергә мөмкин. Миләштә үсә, җимеш тә бирергә мөмкин. Грушага якын булган урыннарыннан без аларны өзеп торабыз, чөнки бераз үссә, биегрәк үсә башласа, я калынрак үсә башласа, ул груша ботакларын баса инде. Баса башлый. Ул үзенекен кайтарырга тырыша миләш. Киткәс. Бик яхшы кәңәшләр бирүче детский эколого-биологический центр Уфадагы бар. Уфадагы. Зав. Отделом экологии Мингажева Әлфия Муратовна 2012 елны безгә слетка килде монда, аскында үткәрелгән балалар, юный экологлар һәм лесоводлар слетына. Һәм без бик груша үстерә алмыйбыз дип әйткәч, суык, туңа дип. Сез шулай миләшкә ялгап карагыз әле грушаны. Аны бит шулай үстерергә була дип ул шундый кәңәш бирде. Ысынлап та үз тамырында үскән груша бирешәме ул? Һездә ундай да грушалар бар. Үз тамырында без инде суыкка чыдамлы бик әйбәт характеристикалы грушаларны Челябинскидан яздырып алдык питомниктан. Алар белән 5-6 ел бик башта бик нык итләндек. Алар елда туңалар. Соңыннан үсеп китәләр. Урапта караманыгызмы шунда? Урапта карадык, кар белән дә күмеп карадык, төрлечә инде. Шулай бик үстерергә тырыштык. Әлфия Муратовна өйрәткәннән соң без 2013 елны кыш көне үк Тимирязевский академиядан төрле сорт грушаларны 15 сортны яздырып алдык. Шул 15 сортны үзебезнең бакчабызда үскән миләшләргә яз көне ялгап чыктык. Һәм 2014 елның беренче уңышны алдык та. Без шуңа аптырап, андыйны без көтмәгән идек. Берничә ел әле үсәр, тамырлары үзләренеке булган грушалар 7-8 ел җимеш бирмәгәч бездә, без инде берничә ел көтәрбез дип уйлагач,
14 елына уже 6 зур тәмле грушаны лададан бірінші алып ошадық енді. Мына бит заманында ошы бақсаға негіз алғанда мелеш ултыртуығы бик файдаға болған бит. Салат ағай, қияр, помидор үстірерге теріс керек бит енді. Бұл терісті қайдан аласыз? Мына бит. Бүтін жерде үйіліп ята һедің теріс. Вақ бүгізлі балалар қарайбыз. Көп қарайығыз. 70 башлап бар енді. 70 баш. Кезе сарық. Кезе харық, ескеткіз. Неме шатағыз шул текрем? Песен. Бесен. Солы сатып алабыз, карба сатып алабыз. Бесен өзіңіз сабағыз. Песенді өзіміз ішлейбіз. Аны іштерісінде трактор бар. Қолымнан гына 70 баш кезе харыққа сауып еткір болмай. Жоқ. Ол бір башқа бола. Мына бит, Асқын районында табиғаттың қырыс екенін помидордардан да көрерге болай бит. Иртерек сығарып ултыртылғанда олар үшіген. Иртерек түгіл енді. Иртерек түгіл практически алар мына бір 10 күн ултыртылған. Быйыл яз шул тиклем. Әлі буквально 3 күн міне жей келгенге 3 күн қыройық. Бұл нендей шешелер тезелеп ултыра? Мини парниклар енді. Парниктар. Бигерек мотор болып елыла отыралар кәдімгі. Елда отыралар, құрт келмей аларға. Шай шеше менен хақлайығыз құрттан. Міне мүсік бітті қазір осал біздаларына. Әлі пәкәшшеді, көл білән, шұлық абрат білән. Шында ба абрат еберген өңкен. Міне рядом отыра гүллер, зағафран деген біздің сәйтеміз. Аны ислі гүл бітінде осы. Барқыт сайындар ұстайды. И отпугивает насекомых. Салат ағай, біз бит Асқын районында шәп бақсасылар бар тип көрһәтересіңіне келмәнік, ең яқшы ғайле бақсаһы конкурсында һеҙҙе ҡатнаштырырға тип килдек. Алла бирһә, һеҙҙе ҡараған республика халҡы һеҙҙең өҫтөндә тауыш бирер дип уйлайбыҙ. Баҡсасы булараҡ, иң ҙур ҡаҙанышығыҙ, иң ҙур ғорурлығығыҙ нимә тип уйлайһығыҙ? Нәрсәләр үстерәбез, бары да безнең өсөн ҡәҙерле, минең өсөн ғорурлыҡ. Без быны байлыҡ өсөн эшләмәйбез, сатыр өсөн эшләмәйбез, ә именно күңел өсөн. Күңел өсөн. Күңел өсөн. Балаларға әз булса да натураль азыҡ. Хөрмәтле тамашасылар, Асқын районы Асқын ауылынан Зөлфия һәм Салават Ғалиәхмәтовтар өсөн тауыш бирегеҙ. Илшат, бына сәселгән үҫентеләргә әлбиттә һыу ҡуйып торырға кәрәк, шунһыҙ үҫмәй. Ҙур ағастарға йәй һыу кәрәкме? Жәйгелеккә бигерәк тә июнь айларында су алырға әз була. Шул ваҡытта без аңа су сибәбез. Ямғыр да яумаһа бит. Май айларында яңғырлар әзерәк булса, тоже су кәрәк була. Һәр ағасҡа 5 ведрә тирәсе. Кәмендә. Илшат, бына был һеҙҙең тәжрибә яланы бит. Бында нимә үҫтергәнһегеҙ? Был ниндәй ағастар? Слива ағаштары. Слива ағастары. Слива бит беҙҙең яҡта бик насар үҫә бит. Безнең яҡта бигерәк тә насар үҫә ул, йыш ҡына туңа. Суыққа бик биршеп бара. Һеҙ нимә эшләнегеҙ? Зеленый черенкование способы белән аны тамыр алдырдык. Йәшел сыбыҡсадан жәй көне, менә хәзер июнь айында, менә йәш үскән ботоҡтан зеленый черенкование дип атала. Шуны кисәбез дә, определенный условияда тамыр җибәртерәбез. Теплицада анда определенная влажность кирәк, определенная температурада була инде. Ямғыр яуҙыраһығыҙмы? Дымлылыҡны пульверизатор белән йыш ҡына су сибәбез. Бер ай хотя бы көндә су сибәргә кирәк. Көндә 2-3 мәртәбә. 2-3 мәртәбә бер туҡтауһыҙ бит. Менә был сливалар шулай итеп. Бу сливалар шулай итеп тамыр алдылар. Монда менә 2 төрлө сорт, машинка белән Евразия. Үстөнлеге безнең условияларда йыш ҡына слива туңа. Слива туңганнан соң ул гел астан җибәрә инде ул. Ягъни төбенән сыҡҡан ул ҡырағай булырға мөмкин. Сорт икенсе булырга мөмкин. Сорты юғала. Сорты юғала. Менә был ысул менән йәшел сыбыҡса ысул менән үҫтерелгән сорт юғалмаймы? Сорт юғалмай. Әгәр дә туңса да ул тамырынан җибәрә шул ук сортны. Тамыры көслө. Тамыры көслө, тамыры шул ук сортның тамыры. Үҙенсәлектәрен һаҡлай. Бына бит һәр баҡсасынан ниндәйҙер яңылыҡҡа өйрәнәбеҙ. Бөгөн бай баҡса тапшырыуында Асҡын районы үҙәге Асҡын ауылында йәшәүсе Альбина һәм Илшат Фатиховтар булды. Һеҙҙә лә уларҙағы һымаҡ шәп тәжрибәләр бар икән, беҙгә хәбәр итегеҙ. Һеҙҙең яңылыҡты ла бөтә республикаға күрһәтербеҙ. Бөгөнгө геройҙарыбыҙға иң яҡшы ғаилә баҡсаһы конкурсында тауыш бирерһегеҙ тип ышанам. Асҡында баҡсаларҙың ниңә гөрләп үҫкәнен аңлағандай булдым шикелле. Ниңә инде? Сөнки унда минераль һыу сығанаҡтары бар. Шул ғынамы? Сөнки Асҡын завод торбаларынан, ягъни мегаполистардан алыҫ урынлашҡан, етмәһә 60% ере урмандар менән ҡапланған. Булһа, сөнки район картаһына ҡараһаң, ул Рәсәйҙе хәтерләтә. Рәсәйҙә бөтә тармаҡтарҙа гөрләп үҫә. Бер генә аргументың да ышандырмай шул. Иң мөһиме, халҡы сәмле тип әйт. Ниндәй генә баҡсаға инмә, Фатиховтар менән Ғалиәхмәтовтарҙыҡынан һис тә кәм түгел. Килешәм.
Әйдәгез, асқындардың матур үлгісіне иерейік. Біргелешіп, дөньябыды бақса етейік.